Дөресен генә әйткәндә, мин яшьтәшләрем белән еш кына бер темага бәхәсләшәм. Бу инде татар теле кирәкме, юкмы дигән. Барыбер ничек кенә карасак та, өлкән буын татар телен өйрәнүне, туган тел, ана телеңне камил дәрәҗәдә белүне хуплый теге. Балаларына, яшь буынга татар телен өйрәтергә тырыша. Әмма минем яшьтәшләрем белән кабатлап әйтәм, еш кына бәхәс килеп чыга. Аларның фикеренчә, татар телен белмичә дә бик рәхәтләнеп, бик җайлы гына яшәп була инде. Теге рус телен белсәң, инглиз теле кирәк була ала, ул инде теге бөтен дөньяда кулланылган тел буларак инглиз теле кирәк аларның фикеренчә. Рус теле кирәк, ул инде Россиядә бөтен әйбер рус телендә. Татар телен, син үзең татар булып та татар телен белмәсәң дә бик рәхәтләнеп яшәп була дип саныйлар. Мин барыбер башка фикердә. Дөрес, килешәм. Теге нитеп тормыйм, бәхәсләшеп тормыйм. Хәзерге вакытта, мәсәлән, үзем яшәгән Казан шәһәрендә теге татар телен белмичә дә рәхәтләнеп яшәп була инде. Ул теге русча атып әйтсәк, необходимости нет татар телен белергә. Ләкин бу бит хәзерге вакытта гына. Киләчәктә ничек буласын без белмибез. Беренчедән, безнең әти-әниләребез, ата-бабаларыбыз теге ничә буынга карасаң да, алар татарча сөйләшкәннәр. Һәм бер мизгелдә генә безнең татар телен шулай онытуыбыз, татар теленә теге тупасрак итеп әйтсәк, төкереп тә бирмәвебез, ул инде дөрес түгел. Бу үзе теге буыннар чылбыры буенча килә. Безнең әти-әниләребез, ата-бабаларыбыз юкка гына туган телдә сөйләшмәгән бит. Икенчедән инде уйлап карасак, ничек кенә карамасак та, мәсәлән, син татар баласы булсаң, син бит инде үз тарихың, үз үткәннәрең белән кызыксынырга тиеш. Безнең, мәсәлән, тарихны гына бер кызыксынып укый башласаң, безнең илнең күргәннәрен, теге аларның кичкән тарихын, нәрсәләр генә булмаган безнең илдә, теге Сөембикә ханнарның тарихын өйрәнсәң, ничек белмим, татар баласының күңелендә барбер ниндидер горурлык хисе уянырга тиеш дип уйлыйм мин. Мәсәлән, мин шәхсән шуларны укыгач, татар булуым белән горурлана башлыйм. Инде үз милләтең белән горурлансаң, берничек тә телеңә төкереп тә шулай нитеп булмый инде. Телеңне дә камил дәрәҗәдә белергә кирәк. Минем фикерем шул.